Хайырлы кеш, эфирда оңқар чарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Олға тоба бүгінгі төт темалар хақында. Мәктәпләрне дә цикләндерәләр, йортларны да шәһәрдә тулы куәтенә капиталь ремонт бара. Берничә объекттагы эшләр барышы белән Ләйсән Ханова танышты. Үйгә кереп булмый тышкан. Кайнар илемтә телефоны тыңмый. Бер фатирга кимерүчеләр хуҗа булган 17дә бер йортындагылар исә подъездларындагы шапшаклыктан зарлана. Проблемаларны хәбәрчебез дә күреп кайтты. Аутизм белән авыручы яшүсмер турында күрсәтелгән фильм беренче тапкына волонтерлар дәвалау педагогика үзәген төзекләндерүгә акча җыя. Мәктәпләрдә төзекләндерелә йортларда. Шолда капиталь ремонтны гадәттәгедән алданрак башладылар. Быел капиталь төзекләндерү планы нигезендә барлыгы 6 белем учагы яңарачак. 100-гә якын торак йорт төзекләндереләчәк. Объектларда эшләр барышы белән хәбәрчебез Ләйсән Ханова танышты. 32-06 йортында бу көннәрдә ремонтчылар эшли. Эшчеләр җылыту стойкларын алыштыру белән мәшгуль. Моның өчен барлыгы 12 миллион сум акча бирелгән. Бүген Миләүшә Надыршина фатирында да стойклар алыштыралар. Хуҗабикә сүзләренә караганда, аларны вакытлыча уңайсызлыклар борчымый. Кичә сәгать 11-дә башладылар. Бүген 4 җигет сәгать 8-дән бүген менә төтөгәл генә, мотор гына эшлиләр. Кыш ала берсә әйбәт кенә уздыр. Яңа паравайлар белән. Много стояков находятся в аварийном состоянии. Күп кенә стояклар авария хәлендә, металларын полипропиленга алыштырабыз. Аларга гарантия бирелә. Монтаж эшләре өчен дә 5 ел гарантия бирәбез. Аның өчен без подряд оешмасы җаваплы. 32-06 йорты төзелүгә быел 24 ел була. Аны төзекләндерү өчен 23 миллион сумга якын акча бүленгән. Бирдә подвалдагы кайнар су турбаларын һәм лифтларны да алыштырачаклар. Отключение стояка отопления. Стоякларны иң күбе 8 сәгатькә җылылыктан аерып туру каралган. Подрядчылар бу вакытка сыйша, эшләр кышын алып барыла. Стоякны алыштыру белән опрессовка үткәрелә. Ялганган урыннарның сыйфаты тикшерелә. Шунда ук җылы җибәрәбез. Әмнә шушы ук йортта яшәүче Вагыз Фәхретдиновны эшләрнең сыйфаты канәгатьләндерми. Ул ремонттан соң фатирны су басарга мөмкин дип исәпли. Мин кешене затап итерем дип. Олар туфтобай гына мана былай гына искегә генә сәйден әйтеп битәләр дә. Аннан соң мин кешене бастырга магу, минем өстәге кеше мине бастырга может. 37-нче мәктәптә дә бүген эшләрне күрәсең. Аның төзелүенә 33 ел. 800-дән артык бала укыган мәктәп быел 41 миллион сумга төзекләндереләчәк. Бүгенге көндә 50% ишек алыштырылды. Менә бу яңа ишекләр. Тәрәзәләрдә яңа, алар җылы саклый торган экология ягыннан да сертификацияләнгән. Җылылык турбаларын да алыштырып өлгергәннәр. Тагын берничә айдан мәктәптә менә мондай су агып тора торган түбә инде булмаячак. Проблемы кровли. Мәктәптә проблемалар күп иде. Түбә авария хәлендә, ишек тәрәзәләрне алыштырасы бар иде. Мәктәптә инде күптән ремонт булганы юк. Бу программа ярдәмендә без уку йортының алга таба җылы, матур булачагына өметләнәбез. Узган ел подрядчы оешмалар вакытында акча күчерелмәүдән зарланды. Быел алар сүзләренә караганда анда проблема юк. Работу ведем, то есть нам предоплатная часть поступила, проблем в этом нет. Эшләрне тоткарлыксыз алып барабыз, акчаның бер өлешен күчерделәр. Ул яктан проблема юк. Бу блокта инде эшләрне төгәлләдек дияргә була. Бу блокны тапшыргач кына башкасына күчәчәкбез, чөнки уку процессына да зыян китермәскә кирәк. Подрядчы оешма мәктәптә эшләрне инде 1 июльгә төгәлләргә шандыра. 37-нче мәктәптән тыш бүгенге көндә шәһәрдәге тагын 5 белем учагында капиталь ремонт бара. Мәгариф идарәсе хезмәткәрләре сүзләренә караганда, эшләрнең 30% башкарылган инде. Нигездә эштә эшлиләр, ә инде көннәр бераз җылыткач, фасад һәм түбәләрне яңарта башлаячаклар. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Татарстанда үле балаларны чүплеккә ату очраклары артты. Республиканың тикшерү органнары чираттагы җинаять өстендә эшли. Узган шимбә көнне Казанда хастахана янында 6 айлык бала туган мәете табылды. Аны очраклы үтеп баручы күреп ала. Тикшерү идарәсе мәгълүматларына караганда бала өйдә туган. Туңа бүлгән. Соңгы 4 айда бу инде 5-нче очрак. Әле бер айлык кенә Чаллыда да шундый җинаять булды. 24 яшьлек Лилия Шайдуллина яңа туган баласын чүп савытына ташлап калдырган иде. 20 января 2015 года возбуждено уголовное дело. Быел 20 январда яңа туган бала мәете табылу факты буенча җинаять эше кузгатылды. 17 январда 45-08 йорты янында чүп контейнерында бала мәете табылган иде. Хәзер суд медицина экспертизасын көтәбез. Аның нәтиҗәләре буенча гаепле кешеләрне җинаять җаваплылыгына тарту турында мәсьәлә хәл ителәчәк. Баланы үле туганлыгы расланса, хатын-кызга җавап торырга туры килмәячәк. Киресенчә булган очракта аңа 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный.
Подвалдағы тышқанлар Яңа шәһәрнең 5-3 йортын яулап алган. Биредә яшәүчеләр исә алар белән көрәшеп арыган инде. 17-нче комплекста яшәүче шәһәрдәшләр подъездлар чисталыгы өчен көрәшә. Безнең телекомпаниянең кайнар элемтә телефонына кабул ителгән зорлар турында тулырак калдагы сюжетыбызда. Тышкан. Постоянно тышкан. 5-3 йортындагы подвал тышканнары фатирларны басып алган. Пенсионер Разия Мингалиева кимерүчеләр белән мөстәкыйль көрәшеп арыган инде. Ул һәр көнне аларга җилем белән алдавычлар әзерли, аларны почмакларга куя. Идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать итүнең бер файдасы да булмаган. Үйгә кереп булмый тышкан, тышканнан плинтуса буенча диван астарыннан мана җириләр. Итекләр бар, итеккә нитеп чыга. Кыйрыгына күреп калам. Берсе менә мондай кара, берсе узын кыйрыклы. Бу мәсьәлә буенча без электротехниклар идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Завтра мы обследуем эту квартиру. Иртәгә без бу фатирны тикшерәчәкбез, тишекләрне табып, аларны ямап куячакбыз, тышканнарны агулауда оештырылачак. 17-11 йорты подъездында бәдрәф ясаганнар безнең кайнар элемтә телефонына борчулы шәһәрдәшләр шулай дип мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренчә мондай пычраклыкта алар инде 1 айга якын яши. Конечно, подъезд. Подъезд бик пычрак каралмаган, мондый ис бары тик бер чүп ташлау урыны булу белән генә аңлатыла торгандыр. Төп сәбәп шунда идарә итү компаниясе турбалар алыштыра, намуссыз шәһәрдәшләр биредә үк бәдрәф ясаганнар. Вот в этом подъезде втором закреплена. Шикаятьләр күп бу подъездга җыештыручы да беркетелгән. Анда чиста, бирегә беркем дә килми, чөнки бу алар өчен отышлы түгел. 17-нче комплекска хезмәт күрсәтүче Ремжилстрой идарә итү компаниясе белгечләре подъездларда мондый пычраклык булмавына ышандыра, әмма безнең камералар киресен теркәде. Үзегезне борчыган сораулар булса, сез дә мөрәҗәгать итә аласыз. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Максим Орлов, Яңалыклар. Казан егетләре концертына 2 билет тотучы исеме билгеле. Ул Лейсен Амирова. Аны без билетларны алу өчен редакциябызда көтеп калабыз. Әлеге тамаша 5 мартта узачак. Без бүген дә төркемнең концертына 2 билет уйнатабыз. Казан егетләренең яңа составы белән әзерләнгән тамаша кызыклы булырга охшаган. Татар эстрадасы йолдызлары өр-яңа җырлар, кабатланмас программа һәм уен көлке вәгъдә итә. Концертка эләгәсегез килә икән, яңалыклар чыгарылышын игътибар белән карагыз һәм түбәндәге сорауга җавап бирегез. Рөстәм Әхмәтҗанов коллекциясендәге иң кечкенә самавыр нинди исем белән атала? Җаваплар ЧТВ телекомпаниясенең ВКонтакте төркемендә иртәнге сәгать 8-гә кадәр кабул ителәчәк. Хәзергә реклама бүленәбез, берничә минуттан соң очрашырбыз. Аутизм белән авыручы яшүсмер турында күрсәтелгән фильм беренче тапкына волонтерлар дәвалау педагогика үзәген төзекләндерүгә акча җыя. Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы. Полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. 5 март Яршаллы шәһәре Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Внимание! С 26 февраля по 1 марта в молодежном центре НУР распродажа женского пальто от производителя. Скидки до 50%. Автор башкаручы Гүзәлия дусларынча Илназ Бак, Алсу Абелханова, Сөмбел Билалова, Радик Юльяхшин һәм башкалар. 21 март мэрия концертлар залында. Хәзерге заман фатирын интернет, цифрлы телевидение һәм үй телефоннан башка күз алдына да китерү кыен. Бу хезмәтләр тормышыбызның аерылмас өлешенә әверелде. Шул ук вакытта бу гаилә бюджетындагы даими чыгымнар да дигән сүз. Интернет һәм телевидение өчен чыгымнарны ничек киметергә? Бу хакта Домру телеком операторының сервис үзәге белгече сөйли. Домру предлагает своим клиентам. Домру компаниясе үзенең клиентларына оптом дешевле, ягъни күпләп алганда арзанрак дип исемләнгән акциядан файдаланырга тәкъдим итә. Ул шәһәрдәшләргә акчаларын янга калдырырга булышачак. Моның өчен кулланучыга компания күрсәткән хезмәтләр өчен 3 яки 6 айга алдан түләп кую сорала. Аннары бу акцияны Домру сайтына шәхси кабинетка махсус сезнең өчен дип атаучы бүлеккә кереп активлаштырасың. Бу исә клиентка ай сайын 100 сумга кадәр ташлама алырга мөмкинлек бирәчәк.
Сегодня пришла в Дом.ру. Бүген Дом.руга хезмәтләр өчен түләргә килгән идем. Компания белгече файдалы акция турында сөйләде. Мин моңа бик сөендем. Хезмәтләр өчен ярты елга алдан түләп куйдым. Нәтиҗәдә 600 сум ташламага ия булдым. Яңалыклар чарашында дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Чаллы волонтерлары аутизм белән авыручы балаларны терлекләндерү үзәген реконструкцияләү өчен 800 мең сум акча җыярга өметләнә. Чудо дети дип аталган әлеге дәвалау педагогика үзәгенә җиһазлар, белгечләр таләп ителә. Иртәгәдән волонтерлар шәһәрнең Сәүдә үзәкләрендә хәйрия акцияләрен оештырачак. Кичә исә шәһәр кино комплексының берсендә хәйрия чараларының беренчесе узды. Биредә аутизм белән авыручы яшүсмер турында Антон тут рядом дип аталган фильм күрсәтелде. Все нервы испортил. Кто тебе нервы испортит, Антон? Антон нервы все испортил, потому что я друг. Кому ты портишь нервы, скажи мне? Антон вам не портит нервы. Безнең шәһәрдә 3000-дән артык аутизм белән авыручы балалар яши. Алар үз эшләренә бикләнгән, балалар бакчаларына, мәктәпкә йөрмиләр. Алар үзенчәлекле сабыйлар. Социаль мөхиткә яраклашсыннар өчен балаларга махсус дәвалану һәм үзенчәлекле тәрбия кирәк. В результате родители этих детей... Әлеге балаларның ата-аналары берләшеп, ярдәм итүләрен сорап, шәһәрнең баш психиатрына чыкты. Һәм без дәвалау педагогикасы үзәге оештыру белән шөгыльләнә башладык. Әлеге үзәк өчен шәһәр хакимияте бина бүлеп бирде. Хәзер тиешле таләпләргә җавап бирсен өчен анда төзекләндерү эшләре башланды. Смета нигезендә кирәкле җиһазлар алуга ремонт өчен 22 миллион сум акча таләп ителә. Нам, как воздух нужно. Безгә һава кебек педагоглар кирәк. Балаларны тәрбияләү, тернәкләндерү өчен программа, дәвалау үзәге кирәк. Балаларыбызны бу социаль мөхиткә яраклаштырыр өчен. Кичә Иллюзиум кинокомплексында Антон тут рядом дип аталган фильмны тәкъдир итү кичәсе булды. Керү ирекле иде. Бирдә волонтерлар тырышлыгы белән аутист балалар иҗат иткән картиналар күргәзмәсе оештырылды. Денежные средства, которые будут собраны. Сатудан кергән акчалар аутист балалар тернәкләндерү үзәген төзекләндерү өчен тотылачак. Шулай ук хәйрия акцияларын шәһәр Сәүдә үзәкләрендә оештырачакбыз. Хәйрия кичәсенә фильмның режиссеры Любовь Аркус та килде. Фильм герое Антон исемле 18 яшьлек аутист малай өчен ул иң якын кешесенә, икенче әнисенә әверелә. Конечно, моя главная задача... Минем төп максатым белгечләр белән тәҗрибә уртаклашу гына түгел. Минем журналистлар, шәһәр җитәкчелеге, ата-аналар, гомумән җәмәгатьчелек белән бу темага сөйләшәсем килде. Һәрбер ата-ана үз баласының сәламәт булуын, бакчага, мәктәпкә йөрүен, яшьтәшләре белән аралашуын тели. Чудо дети дәвалау педагогика үзәге ачылу ата-аналар өчен өмет чаткысы булып тора. Фәридә Сабирҗанова, Анастасия Клецова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Мастеровой театры тамашачыга тагында якынайды. Артистлар шәһәрдәшләргә тестостерон дип исемләнгән спектакль тәкъдим итә. Аның үзенчәлеге шунда, ул театр кафесында бара. Тамашачылар барысы да туй кунакларына әверелә. Чалда әлегә кадәр мондый алымның кулланылганы юк иде. Сүз уңаеннан рольләрнең барысында ир-атлар башкара. Спектакль дәвамында алар ир-ат белән хатын-кыз арасындагы мөнәсәбәтләр турында фикер алыша. Тамаша театрда зур уңыш белән бара. Кемдер маркалар җыя, кемдер тимер акчалар тарихы белән кызыксына. Күбәләкләр коллекциясе хуҗасы да бардыр. Ә менә чираттагы сюжетның герое самоварлар җыю белән мәшгуль. Хәзер аның коллекциясендә 500-дән артык экспонат. Арасында 19 гасырда Маликов һәм Володиннар ясаган самоварлар да бар. Һәрберсе бик сирәк һәм үзенчәлекле. Тулырак халдагы сюжетта. Тур самовар, менә костяной дип аталайны, монда сөяктән ясалган ручкалары, менә аяклары шушындый формада. Менә тоже редкий самовар был. Рөстем Әхмәтҗанов коллекциясендәге һәрбер самоварның үз тарихы, үзенчәлеге. Алар саны 500-дән артык булуына карамастан, шәһәрдәшләр һәр самовар турында бик озак сөйли ала. Коллекция туплау белән ул берничә ел элек кенә шөгыльләнә башлаган. Бәләкәй вакытта үскәндә инде без бөтенебез самовардан шәй дигәндә, и шул вакыттан истәлек иттереп тә инде хәзерге үсә торган балалар да, балаларыбыз да, оныкларыбыз да белсеннәр өчен мин җыя башладым бер 6-7 ел элек. Менә бу тоже арабский самовар, тоже чеканина инде ул. Менә бәләкәй генә самовар. Бу кечкенә самоварлар коллекциядә аерым урын алып тора. Бер генә чынаяк су сыдырганнары аркасында алар эгоист исемен йөртә дип бәян итте хуҗалары. Биредәге иң зур самовар исә 40 литр су кайнатыр өчен каралган. Немец солдаты безнең илдән апчыгып киткән как трофей иттереп. Вот. Аның оныгы бу самоварны саткан,
Нәтижеде ул Рөстәм Әхмәтҗанов кулына килеп эләгә. Шәһәрдә шаны Германиядән алып кайта. Дөньяда мондый самавыр тагын бер кешедә генә бар икән. Самавыр керешин белән ягыла. Гомумән коллекциядәге барлык экспонатларда куллану өчен яраклы. Монда иң беренче су тутырабыз. Шушыңа хәтлек. Аннары су тутырганнан соң әзрәк кенә чаралар салып, кемдер мен үзем шишкалар җыям, сосновый шишкалары белән инде шул минем үземнең бакчада бар инде ул. Шуларны заготовлять куям да инде, шунда әкрен-әкренне салып, су кайнатып, шулай итеп семья белән утырып чәй эчәбез инде без. Рөстәм Әхмәтҗанов киләчәктә самавырлар музее оештыру хыялы белән яши. Кешеләр матур милли мирасны искергән дип чыгарып ташламас, ә музейга тапшырыр иде ди ул. Айгөл Янусова, Илсия Валиуллина, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Шәһәрдәшебез Рөстәм Әхмәтҗанов самавырлары турында сәгатьләр буе кызыклы һәм вакыттыргыч итеп сөйли ала. Барлык серләрен дә шишеп бетермәде әле ул. Коллекция хуҗасы белән тулы әңгәмәне сез алтын мирас тапшыруында карый аласыз. Ул иртәгә 27 февраль көнне 19 сәгать 30 минутта эфирга чыгачак. Тагын бер үзенчәлекле шәхес шәһәрдәшебез Мөкәррәмә апа Батуллинга быел 101 яшь тула. Ул йөгерек итеп Коръән укый, күп сүрәләрне яттан сөйли. Бу акъәби күренекле татар язучысы Рабит Батулланың әнисе. Аның турындагы материалны безнең каналда иртәгә кыйбла тапшыруында карагыз. Программада шулай ук ислам яңалыклары, кием дизайнеры Гүзәл Валишинадан яулык бәйләүнең яңа усуллары һәм балалар сәхифәсе тәкъдим ителә. Кыйбла иртәгә 27 февраль көнне 18 сәгать 50 минутта булачак. Мин Рузил Мингалев белән саубуллашам. Киләсе очрашларга кадәр.